Сентябрь башында районның барлык мәктәпләрендә мәктәп хәүфсезлек территориясе темасы астында ата-аналар җыелышы үтеп, бик күп яңалыклар, проблемалар уртага салынып сөйләшенгән иде. Шушы көннәрдә районның дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре районыбызның барлык балалар бакчаларында, мәктәпләрендә хәүфсезлек һәм юл транспорт хәрәкәте вакытында беренчел медицина ярдәме күрсәтү буенча дәресләр үткәрә башлады. Чараның төп максаты балык булмаганнар катнашлыгында юл транспорт имгәнүләрен кисәтү һәм киметү булып тора. Узган атнаны Түбән Яркәйнең лицей базасында районның дәүләт автоинспекциясының пропаганда буенча инспекторы, полицияның өлкән лейтенанты Гөлнара Алтапова 5-11 сыйныф укучыларын линейкага җыеп, фәһемле дәресләр үткәрде. Гөлнара Фәнил кызы укучыларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеге турында искә төшерде. Юл билгеләре, светофор сигналлары һәм киемдә яктылык кайтаручы элементларны тәүлекнең караңгы вакытында куллануның мөһимлеге турында сөйләде. 2019 елда район буенча 7 бала тән җәрәхәте алды. Без былтыр сөйләшкәнек сезнең белән әйме. Һәрберебезнең дә киемнәрдә, мәктәпкә килгән киемдә дә, өйдә кия торган киемнәрдә дә отражательләр булырга тиеш дибейме? Сез иртән килгәндә уже караңгы. Әнә еще яңгыр ява төште. Кичкене кайтканда тоже караңгы. Шуңа отражательләр булырга тиеш. Бу отражатель булмаса, сезнең вне населенного пункта моңа штраф каралган 500 сум. Мондый населенный пунктта инде ул бәләкәй генә әйбер булса да, водительләргә ерактан сез күренеп торасыз. Бәләкәй кешеләр машинага кайда утырып йөргән тиеш әле? Нәрсәгә утырып йөрсәсез? 7 яшькә тиклем монда начальник класслар юк инде әйме. 7 яшькә тиклем утырып йөрүсен детский сиденьега әйме. Только детский сиденьега утырабыз, алга утырсак та, артка утырсак та. 7 яшьтән 12 яшькә тиклем утырабыз, специальный удерживающий устройствога утырабыз да именно треугольник электрик куясы әйме. Булды? Шуңа безнең велосипедтан ничә яшьтән генә йөрергә ярый? Безнең менә быел велосипед белән 3 случай булды. Өчесендә дә баланың яше җитмәгән, 14 яше тулмаган, әниләр чыгарып җибәргәннәр и машина астына керделәр. Бу шушы именно правила дорожного движения нарушать иткән аркада, потому что 14 яше тулмаган кеше велосипед руль артына утырырга тиеш түгел. Арытаба чара лицейның медицина ярдәме күрсәтү пунктында дәвам итте. Монда белем учагының фельдшеры Гөлнур Якупова укучыларга юлда зыян күрүчеләргә ничек беренче ярдәм күрсәтергә кирәклеген күрсәтте. Башка, кулга, аякка ничек дөрес итеп бинт бәйләргә, шиналарны куярга өйрәтте. Менә моңгайын бәргән дә, велосипедта китеп барган да моңгайын бәргән. Хәзер моңгай моннан канага юарылган. Шуның өчен biz ул араның краен обрабатываем йода белән, уртасын перекис белән өйдә бит инде перекистә бер нәмә дә юк. Хәзер әнием кайтты да бинт табылмаска, может, бинт булмаса, ул простыняның төпендә асептический повязка куела, наша повязка куела да аранга. И бинтовать итәбез инде. И бәйләбез дә тоже охраняем. Тоже больница родилась. Укучылар әңгәмә барышында алган белемнәрен тормышта дөрес кулланырлар. Инспектор әйткән сүзләргә, киңәшләргә колак салырлар дип уйлыйбыз. Чөнки юл транспорт хәрәкәте беркемне дә кызганмый. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.